Хуҗалык икмәкне сугып карадылар һәм сугалар. Һәм сыйфаты мәсьәләсе буенча аның беренче чиратта бит инде безнең өчен аның дымлылыгы. Дымлылыгы буенча безнең 18 проценттан алып 23 процентка кадәр пока инде булганы. Һәм уңышы мәсьәләсе буенча Нурбаян хуҗалыгында көзге бодай сугалар 1 гектардан 56 центнер чыга. Актаныш агрофирмасы арпа суга, аныкы ни 60 центнерга якын, 60 центнерга якын. Аннан соң инде Таң хуҗалыгы көзге бодай сугып карады бит инде, ул тоже 40-ка якынны күрсәтә. Әйтергә кирәк, инде бу уборка башланды дип әйтергә кирәк. Без инде алдан ук фаразлаган идек бит инде, егермесе, 25-ләрендә без арыш урагына төшәбез дип, как раз менә точно шушы вакытка туры килде. Значит, табигать сынамышлары безнең өчен эшли. Хотя бы 40 көн, ай ярымга инде без бу әйберне алып барабыз дип әйтергә кирәк. Алдан күрәсек белә инде. Бу уборка мәсьәләсе буенча инде ул һәр елны да инде җиңел бирелә торган эш түгел. Но инде әйтергә кирәк, аны бит беренче чиратта безнең әзерләнгән техника бар, яңа, һәм аларның егәрлекләре күпкә югары башка елларга караганда. Аннан соң инде икенчесе безгә зыян ясай торган инде дым бит инде, явым-төшем. Без инде һәркайсыбыз да мине прогнозны карап барабыз. Менә ул кичә дә җауды, бүген дә җава, иртәгә дә җава, аннан соң өч көн яумай. Аннан соң тагы бер атна буена инде урыны-урыны белән яңгыр явачак бит инде. Һәм ул шулай күрсәтә дә, шулай булып бара да. Нәрсә дип әйтергә кирәк, яңгыр ява дип безгә инде барыбер эшне туктатырга кирәкми, мобильне булырга кирәк. Потому что бу явым-төшемнәр бит инде сплошной түгел, урыны-урыны белән явалар һәм инде бер басуда яварга может, икенчесендә яумый. Шуның өчен инде күчеп йөрүләр булыр дип әйтәсе килә. Аннан соң инде безнең амбар хуҗалыгы бик әйбәт кенә соңгы елларда алга китеш алды бит инде, ул да булса аны киптерү җайланмалары һәм инде булган икмәкне чистарту җайланмалары эшкәртү мәсьәләсе буенча. Хәзер безнең зур күпчелек хуҗалыкларда инде, болай гына әйткәндә, киптерү җайланмалары бар. Ну, зур җегәрлеклесе безнең Әнәк агрофирмасында инде. Ул инде бөтен почти что 100 процент булган икмәген үзендә сакларга мөмкин дип әйтсәк тә ялгыш булмас. Күпмедер өлешен генә инде бу барыбер элеваторга чыгарырга мөмкин. Ну, рәт хуҗалыкларда инде, болай гына әйткәндә, безнең Башак хуҗалыгында бар, Буалы хуҗалыгында бар, Чишмә хуҗалыгында бар, ике чишмәдә дә бар бит инде, Ташкын хуҗалыгында бар. Менә рәт хуҗалыкларда безнең киптерү җайланмалары бар. Шулай булгач та инде 2020 елның уңышын без нормальный итеп, сыйфатлы итеп җыйнап алырбыз дип әйтергә кирәк. Аның бит әле күләме дә башка елларга караганда күбәрәк, чөнки нәрсә дип әйтергә кирәк, озимой культураларның майданы безнең нирәк бит инде узган елга караганда почти что 6 меңгә, 6000 гектарга күбрәк. Узган ел 3600 гектар көзге бодай, менә быел ул 9300. Аннан соң инде арыш 1600 узган ел, быел инде 2600. Менә бермә-бер артыграк. Ну, шуның бәрабәрендә инде ул яровой культуралардан инде бодай һәм арпа культурасының чак кына кимрәк, но общий майдан безнең ул алдагы елга караганда күбрәк. Узган ел безнең 44 мең, быел 47 мең. Менә, ягъни мәсәлән, значит, 4 меңгә безнең инде, болай гына әйткәндә, якын майдан артыграк булып тора. Шуның өчен инде безгә нәрсә эшләргә кирәк дигән фикер белән инде. Узган хуҗалык елында да инде озимойны җыйнап алу мәсьәләсе буенча без югалтуларга урын куйдык дип әйтергә кирәк. Менә быелгысы елда бу әйберне кабатламаска кирәк. Чөнки озимой культура бу көзге бодай турында инде, әгәр дә соңга кала икән, бик нык тоела. Һәм ул естественный потери барлыкка килә инде. Шуның өчен инде, әгәр дә эшләрлек мөмкинлек бар икән, Ә безгә инде табигать шартлары мөмкинлек бирә икән, көне-төне эшләтүне безгә бурыч итеп.